Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламе Зур Чирклей авылына аша. Бүген үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен шушы авылда туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Узбекова Рәшидә Әкрам кызы каршылый. Онтылмаслык гомер тантанасы белән ихластан аны улы Равил, килене Гөлфия, оныклары Амир һәм Нурсина котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез гаять ишле гаиләдә 10 бала арасында яратканы 9-нчысы булып дөньяга туа. Билгеле, күп балалы гаиләдә вазифалар һәммәсенә дә җитә. Шуңа тырыш булып үсәләр дәдер инде алар. Менә безнең әниебез дә үз теләге белән бар эшкә дә өйрәнеп үсә. Мәктәпне тәмамлап, белемгә омтылган укучы бухгалтер һөнәрен үзләштерә. 1978 елны яраткан тормыш иптәше, сөекле әтиебез Узбеков Кәбир Хусәин улын очратып, матур гаилә коралар. Татулыкта һәм мәхәббәттә 3 балаларын, уллары Наил, Раил һәм Равилне үстерәләр. 15 елдан артык әниебез Зур Чирклей авылының хуҗалык кибетендә хезмәт итә. Кызганычка каршы, язмыш аңа шатлыклы көннәре белән бер рәттән чәчләр агартырлык олы кайгылар да китерде. 2000 елны котычкыч юл һәлакәтендә аның өлкән яраткан улы Наиле вафат булды. Узакламый 2003 елны олы терәге, тормыш иптәше әткәебез дә үлеп китте. Кара кайгыдан арынып өлгермәгән ана 2007 елны икенче улын Раилны да мәңгелеккә озатты. Күз алдына да китерергә авыр, төннәрен мендәрләр юешләтеп елаган әниемне. Ләкин ул сынырга ашыкмады. Туганнары ярдәмендә улы Равилне аяк өскә бастырырга тырышты. Бүгенге көндә Аллага шөкер, без бергәләшеп бик тату килеш яшәп киләбез. Ике оныгы Амир һәм Нурсинәгә карап сөенә ул. Күңелендә булган күпчелек кайгыларын алар аркылы онытырга тырыша. Яраткан әниебез, кадерле бекәебез, чын күңелебездән сине тәбрик итәбез. Куанычлар, сәламәтлек, шатлык, күңел тынычлыгы телибез. Күпме булса җирдә изге теләк, без сиңа телибез барында. Йөрәгеңә җыйган яхшылыклар изгелек булып кайтсыннар. Туар таңнар алып килсен сиңа сәламәтлек, бары шатлыклар. Син дөньяның затлы, саваплы кешеләренең берседер. Без сине шиксез хөрмәт итәбез, чын йөрәктән яратабыз. Әни, бу көннәрдә синең үткән тормышыңны барладым. Гомер йомгагыңны сүткән чакта бик күп нәрсәләрне аңладым. Әниләрнең диләр кадерләрен үзең үсеп җиткәч аңлыйсың. Сиңа булган шиксез рәхмәтләрне күтәрердәй үлчәү бармысың? Бүген синең юбилеең, әни. Бигрәк матур гомер кичкәнсең. Тормыш шәрабының әшесен дә, тишесен дә инде эчкәнсең. Гомер диңгезенең дулкыннары сыйпамаган һәршак битеңнән. Сабыр булдың. Бу сыйфатың сиңа күчкән ахыры ана сөтеннән. Юк шул инде балаларың, ирең дә каберләргә хәзер киләсең. Газиз кешеләрнең кадерләрен гомер узгач күбрәк беләсең. Иң якын кешебез син безнең. Барыбызның олы терәге. Якты кояш, сулар һавабыз син. Син бит гаиләбезнең йөрәге. Күп булгандыр безне үстергәндә йокламыйча үткән төннәрең. Улларым тик кеше булсын диеп, гел борчылып йөргән көннәрең. Иң кадерле әби булдың инде. Оныкларны үлеп сөясең. Киленең, бала оныкларың, алар өчен янып көясең. Әни, авырма әле берүк, йылмай әле, һәр чак көл әле. Син бит безнең өчен иң кадерле, газиз икәнлекне бел әле. Кадерле Рәшидә Акрамовна, бала оныкларыгыз юллаган теләкләр барысы да тормышка ашсын. Алда бар шатлыкларга төренеп яшәргә насыйп булсын. Yüreğin bezini yaşarga, turmuş kaderini bilip, kilgen ağırlıklarını da ütkere külüp. Şeşteliğin nasip asanda, yuğala bütün hasret, barısı için
Әнекейсіңа мың рәхмет Шәштәніге нәсіп асанда Юғала бүтін хәзірет Барысы үшін Әнекейсіңа мың рәхмет Yaşadın gel bizinin için Uylarında gel bala Senin kebek merhametli Olsa iyiydi her ana Şəştənige nasip asanda Yuğala bütün hazret Barısı için Ənikeysimə min rəhmət Әнкәйләр кызны искә төшереп утырыгыз. Бәлки кайткач шалтыратырсыз, күчтегә җибәрсәгез дә артык булмас. Һәр вакытта янәшәдә яшәсәң иде шулай. Узын гомер бирсә иде бүләккә сиңа Ходай. Шәштәниге насip асанда югала bütün hasret Barısı için Ənikeysimə min rəhmət Şəştənige nasip asanda Yuğala bütün hasret Barısı için Ənikeysimə min rəhmət Barısı için Ənikeysimə min rəhmət